Самый главный исәнлек телим дигән, хәзер исәнлек кирәк бит инде безгә. Һәр вакыт шундый күңелле булып калыгыз дигән менә бүген ничек матур иттереп мин дип утырасың. Шундый бодрость духы дип атала инде ул. Бөтен яхшы теләкләр сезгә дигән. Менә сезне президент Российской Федерации менә Путин дигән дә менә монда Путин үзе кул куеп җибәргән. 9-нчы дистәне тутырган көнендә үз адресына шактый матур сүзләр ишетте Разия Мифтах кызы. Үзен котлауларга күңеле йомшарып, һәркемгә бер туктаусыз рәхмәт сүзләрен җиткерде. Аллаһның рәхмәте яусын, барыгызга да исәнлек, саулык бирсен Аллаһ Тәгалә. Тыныч яшәгез, шатлыклы тормышта яшәгез. Сугыш чоры баласы Разия Мифтах кызы ачлыкны, ялангачлыкны үз йөрәге аша үткәреп, авырлыкларны җилкәсендә тотаган кеше. Шуңа да бүгенге матур тормышка шөкрана кылып, ил көнгә иминлек теләп яши. Бик бәхетле Аллаһка шөкер, балаларым бар, тормышым яхшы. Бу тормышка мин бик зур рәхмәт Аллаһка шөкер. Шулай яшәгәч, үзем җиткән аягыма бик зур рәхмәт. Мәгән калмады, әләкте барса әләкте. Сами шугышы вакытында 5 бала калдык, 5 бала җитте, 5. Бар да шукулда булды. Оннан тәшә тапканында кузгалакмы кишеткәнме? Бутый буташата үземнәр дип. Сыер булды, сыер асарадым, менә шунысы булды. Сыер алтын тиен жарай белдеп сатам, оннан әз булса да тузны шүртләп кайтам, тузда булмады, менә шулар бар. Тормыш иптәше, сугыш ветераны Шәфигулла абый белән 5 бала тәрбияләп үстерә Разия әби. Аларны башта күзле итеп, олы тормыш юлына бастыралар. 4 ел инде матур язларны, мул күзләрне яраткан хәләл җәфәтеннән башка каршылый Ак әби. Тирә-якта итек басуы белән дан тоткан кеше була Шәфигулла абый. Разия Мифтах кызы да гомере буе хуҗалыкта яшелчә басуында эшли. Безнең әниебез һәр вакытта менә эшләргә өйрәтте. Тик тормаска, эшләргә, кешене кеше итәргә, алаларга хөрмәт белән карарга өйрәтте. Кеше әйберне тимәскә. Главный кеше әйберен алмаска өйрәтте безнең әни. Әтиебез дә шунарга өйрәтте. Кеше әйбер ырлап кайтсак, безнең момент артына илтектерәләр. Балачакта булгалагандыр инде. Алып кайткан чакларда инде сугышкан чакларда булгандыр. Иртән торып, biz үзебез карап, янигене эшкә булышып, укырга китәдерик мәктәпкә. Бүген дә кул кушырып утырга яратмый Ак әби. Разия әбинең роза чәчәкләре тирә-юньгә ям биреп тора. Ак әби үстергән чәчәкләргә карап сыкланмый мөмкин түгел. Алай гына да түгел, яшелчәче булып эшләгәнгәме, бакчасын тутырып бүген дә кәбестә помидор, кабак, кишер үстерә. Помидорлары сабакта кызарып пешкән, кабаклары күтәреп булмастай зур. Бакча уңышы мулдан күренә. Әле кара көздә ашарга диеп яшел кыякка 2нче кат суганында утырткан. Тик тора белми, иртә-иртү бакчага чыгып керә диләр балалары Разия әби турында. Кызы Галия апа тәрбиясендә яшәсә дә, һәр эшне үзе эшлисе килә икән. Әле кош-кортларны да үзе карарга ярата. Ак әби саулыгы нык булуының сәбәбен гел хәрәкәттә булуда күрә. Тик торсам, авырым ди ул. Жан түзми бит әле ул. Алар бакчага мусашыганда алар ашуланып керәләр, керкерәни дип. Эшләптер көчән ашында мин җыклымда булай үтик утырсам ашап та булмый, ишеп тә булмый. Менә шул. Ак әби бүген балаларының кадерле әнисе, оныкларының яраткан зур әниләре булып гомер күзләрендә бәхетле картлыкларын кичерә. Кизле авылы халкының хөрмәтле Ак әбисе дә ул.